Bütün planeta boylап вакансия. Көрәшчеләр кирәк, көрәшчеләр кирәк, көрәшчеләр. Бухгалтерлар исәпләгез, хисаплагыз электрон машиналар. Күк астында кешелекле жаннар булган кеше күпме? Кем мин? Нишлиячәкмен? Бу турда кешеләрнең күпме уйлый? Бу сәгатьтә жан башына күпме шатлык, кайгы, икмәк, тынлык, нәфрәт. Җирәнкәбез безнең хакта нинди уйда? Бик күпме без аның өчен, әллә азракмы? Дөньяның иртәсеме, кичеме бу? Шиксезлекме, алда финалмы? Кая бара кешелек? Мең сорау тагын, хисапчылар алар дәшми. Әгәр без дә эндәшмәсәк, күрә торып күрмәс булсак, ишетә торып ишетмәсәк, уяу бул рух, һәр мизгелдә мәгънә, бер мизгелдә гөл ава ала, ил ава ала. Кем көрәшче? Дошман үзен дошман диме? Көрәшчегә санамыймы ул да үзен? Олы сүзләр, матур сүзләр яд дисезме, телләренә? Эшкә карап хөкем, төп асылдан бәя, кешелеклелек критерий. Бу дөнья сезнең өчен көрәшчеләр, сезнең кулда иртәге көн һәм кешелек.